Исәнмесез, дуслар! Сәлам, сәлам! Мин профессор Мороз. Ә мин Азамат. Бүген шәп тәҗрибә э, күрсәтәбез. Ә мин сине татар телгә дә өйрәтәм. О, это очень здорово, спасибо. Ну давай начнем. Әйдә башлыйбыз. Азамат, сегодня я научу э, вас проводить эксперимент с сухим льдом. Охо, бүген безгә профессор Мороз коры боз белән тәҗрибә ясап күрсәтә. А вот и сам лед. О, Азамат, это холодильник. бу суыткыч. Давай вместе с ребятами запомним. Әйдә бергәләп кабатлыйк. Суыткыч! Сухой лед температуры минус 79 градусов. Коры бозның температурасы минус 70 градус икән. Сейчас мы сделаем эксперимент газировка. Хәзер без сезгә газировка ясап күрсәтербез. Нам понадобится горячая вода. Ты поможешь мне налить? Безгә кайнар су кирәк булачак. Булышам, профессор Мороз. Азамат, ребята, а вы знаете, что углекислый газ есть в вашей любимой газировке? Дуслар, ә сез беләсезме, углекислый газ безнең яраткан газировкаларда да бар. Я одену перчатки, а ты насыпай лед. Давай еще. Вау! Смотри, а теперь я закрываю пробку, а ты открывай рот. Иди ко мне сюда. Ну как ощущение? Ммм, тәмле. Как будто в газировке попил. Газировка эчкән кебек булды бу. А теперь мы постреляем с ребятами. Насыпай сюда лед. Ә хәзер без атып та күрсәтербез. Мин колбага тагын коры боз салам. Так, а теперь я закрываю крышку, а ты закрываешь нос. Давай, закрывай. Да не свой нос закрывай. Сильнее. О! Давай еще раз попробуй. Закрывай сильнее. Здорово, тебе понравилось, Азамат? Миңа бик ошады. А вам, ребята? Друзья, а знаете, что сухой лед – это углекислый газ в сжатом состоянии? Такие эксперименты лучше производить в присутствии родителей, ведь сухой лед довольно опасный. Дуслар, коры бозны углекислый газдан ясыйлар. Моның өчен аны кысалар һәм суыталар. Коры боз белән эшләгәндә сак булырга кирәк. Мондый тәҗрибәләрне үзегез генә ясамагыз, әти-әниләрегезне чакырыгыз. Ә сезгә ошадымы, дуслар? Если понравилось, ставьте лайки. Ошаса, лайклар куегыз. Сау булыгыз, балалар!